Min keldim ya. Selam, бүтәгезгәле. Әгәр дә берәйһе бүгенге интервью кемгә багышланганын белмәһә, бер Ring the alarm, it's time to rave. ике Бұл ұрын нешек аталар? Май бар. Марсель ағай, мына сында кімді май бар? өс Да нормально я готовлю. И пускай какают хлебом и ждут новых завозов хлеба сине-черно-белого. Для остальных я занят, рецепты секретны. Зайди ко мне, поешь быстрей. Min keldim ya. Сәлам Азамат. Мына һөйләп үтәл, һин КВНга нисек барып эләктең? Мен сәлам деп әйтергә оныттым. Так, мен Башқұрт лицей-интернатында оқыдым, РБЛИ, ул Черниговкала. Бывший турецкий шунда Башқұрттар.ру командаһы булды. Онда Руслан Раилович тәүдә булды, шуннан Марсель ағай етәксе булып эшләне. Шунда сакырдылар тәүдә Башқұрттар.ру командаһында 10 класста уйнап алдым да. Шуннан онда еңеүҙәр яулап әҙмәҫ. Шуннан Нөктәрү командаһын ойоштырырға булдым беренсе курста. Ул уже Башҡорт асыҡ КВН лигаһында, юниор түгел, асыҡ лигаһында. Нөктәрү, нишәп Нөктәрү, мына ихататыр инде хәҙер. Башҡорттар Нөктәрү булғас. Вот. Һәм шулай мына хәҙер 4-нче миҙгел ҡатнашабыҙ инде Нөктәрү командаһында. Мына һин медийная личность дип йөрөтәләр бит интернетта. Хәҙер һинең бер цитатаң әйтеп үтәйем. Бюл нигеҙ пластарым. Хәҙер түбәһе тишек булһа ла нигеҙе торорға тейеш. Мына ошо һүҙҙәрҙе нисек аңлата? Был сер түгел. Башҡорт асыҡ КВН лига хәҙер бик һүлпән, үҙенең, белмәйем, нисек әйтергә икән. Ул 4-нче миҙгелдән башланды дип әйтергә лә була. Көслө командалар әҙәйә башланы. Шунан яйлап етәкселәр дә төрлө яҡҡа ҡаса башланылар, китә башланылар бит инде. Һәм яйлап был лига юҡ булды. Хәҙерге моментта ул бар, тик уйындары юҡ. Тимәк, минеңсә ул лига хәҙер юҡ. Мин өмөтләнәм ул лига булыр дип. Шуға мин Башҡорт асыҡ КВН лигаһы ул түбә булһа, юниор лига ул нигеҙ булһа, түбәһе тишек тинем шуға. Лига кубков Башҡорт асыҡ КВН лигаһы менән нимәһенән яҡшы? Лига кубков. Мында мин нимә тип әйтер инем? Башҡорт асыҡ КВН лигаһы бар. Ул барыбер мин уның өсөн көйәм. Сөнки минең башҡорт теле уҡытыусыһы ла гел өйрәтә торғайны, үҙең ашаған тарелкаға төкөрмә тип бер ҡасан. Мин Башҡорт асыҡ КВН лигаһында тоже үҙем үҫтем бит инде. Шуға мин уның туралы насар әйберҙәр әйтә алмайым. Шуға Лига кубковтың плюстарын әйткәндә, ул бар Башҡорт асыҡ КВН лигаһы насар дигән һүҙ түгел. Лига кубковтың плюстары ул күп етәкселәр, бер генә заинтересованный личность түгел. Урал Кәримов һымаҡ. Тимәк, улар бер-береһен әйҙәй, унда бер-береһенә ярҙам итәләр. Шуға Лига кубковта беренсе уйын, бер генә уйын булды. Шуға ул әлегә йәш лига. Уның турала күп нимә әйтеп булмай. Зрительдәр күп йыйылды, шуныһы яҡшы. Башҡорт асыҡ лигаһында давно ундай нимә булғаны юҡ ине. Шунан нимә тағы? Бүләктәр күпкә яҡшыраҡ, көслөрәк, 100 мең булырға тейеш бит инде финалда. Һәм атмосфера күпкә яҡшыраҡ булды. Мына беренсе уйын үтте, кубок асыу кубогы. Миҙгел асыу кубогы. Ана, шуны әйтеп. Хәҙер ҡайғылы хәл. Һәр бер финалда Нөктәрү икенсе урын ала. Һәм беренсе урын алырға һәр ваҡыт нимә етмәй, һинеңсә? Һәр бер финалда? 3 финал тип әйтәйек. Беренсе финалда беҙ 3-нсе урын алдыҡ еще. Онда шунан икенсе финалда беҙ 2-нсе урын алдыҡ, 3-нсе финалда 2-нсе урын алдыҡ. 3-2-2. Нимә ҡамасаулайым? Нимә эшләп һеҙ икенсе урын алабыҙ һәр ваҡыт? Минеңсә, онда күп кенә хәлдәр бергә йыйыла инде. Төрлө сәбәптәр. Беренсенән, ул иң мөһим беҙҙең проблема, беҙҙең йондоҙ менән конкурс гел проваливаться итә. Сөнки йондоҙ элекке йыл
Безнең йондоз ташланы бездә 3 көн калганда уенга тиклем. Кем булган? Былтыр ул Расул Карабулатов. Ну, ул тоже не бит инде. 7 кеше. Уны менән нисектер, белмәйм. Эшләй башламанык та по сути. Просто контактта гына языштык, телефон аша һөйләштем. Телефон аша әйе тинелә. Шуннан катнашам тинелә. Контактта шуннан 3 көн калгас, миңа сценарий охшаманы тинелә, ташланды бит. Просто. И без бернеме эшләй алмый, инде ул да инде хөрмәтле кеше, onun выборды уважаем дигән була, тиргәлә була. Но барыбер неприятная ситуация. Шуның өчен без бу конкурста яңынан язырга кирәк. Тимәк калган конкурслар хүлпәнрәк булып китә. Буны менән Парижда уйлаһаң нимә эшләргә монда. Валид Иләмбәтов та ярар әле, атай аша нисектер мин табып алдым. Анда номерын алып, ул ян сораныкы өстәвенә. Шул Валид Иләмбәтов безне нык коткарды шул моментта. Һәм шуның өчен без еңелдек. Тик безнең сыгыш, онда бөтәһенә лә охшаны бар орда. Охшаны үзең исләйендер инде шунда беренче тапкыр хэштег килеп сыкты, Азамат Нектару беренче, бөтәһе лә хэштегтар ташлай башланы. Былтыр бездә Илшат Абдуллин уже калдырды. Онда где-то 5 көн генә калганда микән шулайрак тоже калдырды бездә. Һәм онда инде ул үзе аңламай калды икән, теге ниндидер гастрольгә барырга булдымы шул. Ул миңа үзе уже звонит итеп әйтте, шуга уга рәхмәт. Үзе әйттем, гафу ит, мин бара алмайм, катнаша алмайм дип. Безгә унан күпкә еңелрәк булмады. Но был уже инде күпкә яхшырак үзен шылтыратып әйткәс, менә нимәкәй өлгермәем дип. Һәм тагылай икенче йондозды табырга булдык бит инде. Мин тәүдә уйланым, йондоз була Арслан Әхмәтов диджей дип. Шуннан редакторлар нинди ул йондоз булган дип шулайрак әйтә башладылар да, мин инде ярар белмәйм, тегеләрдә Шаһидулла Хамматов унда теге командалар әйдә, һин атыш. Уның тагыла бер кырдашын нидер Зөлфәр агайды сакырып диләр бит инде. Мин уны булай яхшы белмәдем. Бик тә яхшы кеше булып сыкты. Тик быныһы барыр безгә ярдәм итмәде, тагыла шул икенче урын алдык та куйдык. Менә шул йондоз конкурсы безгә 2 тапкыр рәткә икенче урынга калдырды. Менә шулай. Быел Лига Кубковты Нектару аласакмы? Әлбәттә аласак. На изи. Сочи һәм Казахстанга фестивальгә барып кайттыгыз. Шул турында һөйләп үтәле. Сочи, Казахстан. Ну, Казахстанга без Йыелма команда менән бардык Башкортстан КВН лигаһында. Фидан, Марсель агай, Айдар Янбухтин, Азат Низмудинов, Иҙел менән безнең Нектарунан, Ринат Арынта барды, Радик Изатов. Ну, бөтәһе лә барды. Бездә онда Есен Елеүкен дигән кеше сакырды. Ул Казак лигаһының етәкчесе. КВН. Нык көчле етәкчесе, нык көчле лига шул. Ул безне сакырды, Башкорт командасы безгә кирәк дип, әйдәгез кунак булып килегез дип. Нык күңелле үтте. Каршы алдылар матур итеп, вообще аптырап кайттык инде ондагы атмосферага, бер-бире менән монда бөтәле йырлайлар, бейҙәр, әле нимә эшләйҙәр инде, 5 бармак ашлайҙар. Безнең дә колы тора, колыны эсә башлай гына, безгә уже инде апай куйып китә инде. Даже эсә башламанык дип. Вот кунаксыл халык кадактар. Вот һәм без онда спецприз алып кайттык. Нык аптыраны инде кадаклар безнең сыгышка, нык охшаны шикелле минеңсә. Онда видео бар, хатта нидә интернетта ла. Бөтенләй лә охшаны шикелле. Сочига барып кайттык. Нисек нимәне һөйләргә? Сочига без моны Башкортстан КВН лигаһының 2 команда йыелма булды онда. Сборная Башкирской лиги һәм Башдрайв. Менә Башдрайв менән катнаштык. Нык охшаны, күп йондозлар булды. Тик нимәләр миңа етеңкерәмәне беләңме нимәһе менән? Мин онда бардым и карайм. Онда 30-40 яшьлек мужиклар һаман да премьер-лигага пробиваться итәргә тырыша. Мин уйлайм, миңа КВН кирәкме ул вообще? Русса катнашырга нимәләр тинем дә. Шуннан башка русса катнашмаска булдым да куйдым. Шуннан алып. Миннән кайбер дә һорайдар менә Айнур Китиков та һорай. Беләм дә инде Айнур Китиковты Ритаим һәм сборная Угату командаһына. Нишәп әйдә кил катнаш дип инде русса уйнарга кирәк. Мин онда катнаштым бит инде бер ел. Мин әйтәм, мин шунда яндым дим, минеңсә.
Сөнки минең универдан һуң 3 ел эшләр кирәк. Миндә анда тупо возможность булмай, мөмкинчелегем юк, улай КВН уйнап йөрергә. Шуның өчен башка русса уйнамак калдым, тик башкортса уйнамыйм. Аңлашылды. Берәй юниор КВН командаһына һин сценарийлар язганың бармы? Юниор лигаһының. Юниор лигаһының башкортларны тору. Шуларга гына. Шаяньонда. Шаяньонда яздым, башкортларны тору һәм рәссамдар КВН командасына. Мына, мәсәлән, киләм дә Азамат миңа визитка алып бирер ди һәм нисәмән булыр. Белмәйм. Так. Ну, хәзерге моментта уртаса ниндәй хак ул бөтә сценарийга гына бар. 20 мең, 15 мең. Шулайрак. Смотря ниндәй конкурслар. Мин үзем уже барайм. Мына юмор өлкәһендә һинең укытучысың Марсель агай дип әйткәнең бит инде һәм былтыр Руслан Белый һәм Марсель агай катнашлыгында шундай скандал булды дип әйтәйек һәм шул ситуацияга һинең фикереңде тыңларга килгән. Вот, яхшы һорау, наконец. Марсель агай нимә генә эшләмәһә лә мин бар уның өчен булам дип уйлайм. Сөнки ул минең укытучым дип әйттем бит инде, ул мине шаяртырга өйрәтте. Бында ниндидер фанатизм бар булманы был ситуациялар. Типа Марсель агай бар дөрес эшләй, бар ул дөрес гел нимә. Ондай фикер түгел һәр миндә. Просто башкортлар шундай халык, без хәзер өстәвенә тенденция шундай башланды оскорбляться итәргә. Нимә генә булмаһын оскорбляешься. Яңа гына бер ниндидер һүрәтте күрдем Инстаграмда. Скоро будет так. Я умею думать, придется, и это получается, я оскорбляю тупых уже. Надо перестать думать. Мына хәзер башкортларда шундай сифат бар. Әгенә безнең нисегендә әйтергә. Мәдәният турында шаярта башлаганнар, тарих турында шаярта башлаганнар, безне шунда ук нимәлер истәнне сырнай башлай һәммәтмәллә. Мына шулай ук Марсель агай менән ситуация килеп сыкты. Ул бында берниндәй дә теге бернисек тә теймәне бит инде Руслан Белыйда һин шулай шаярт дип Салават Юлаев турында. Шунда ук Руслан Белыйда ярар миңа оның сырышы охшаманы, конечно. Абсолютно охшаманы. Мен Руслан Белыйдың шул шаяртуларын карыйм. Салават Юлаев, ну вы же согласны, он бандит. Мен ондай понятно тенем да сразу хөндердем. И потом яңынан караным, уже ошлай деп караным инде. Ниме һөйләү вообще аңламайм. С какой стати бандит бит инде. Шуннан комментарийларда Марсель, Инвир, унда нимәшә ултыралар, халык башкорт халкынан мыткал итәләр, көлү ултыралар. И мен онда уйлайм бит инде, башыгыз менән уйлайсыз, монда күбәһенсә 40 яшь һәм өлкәнрәк ниндидер инәйләр, олатайлар шулай итеп һөйләй инде. Улар теге монтаж нимә икәнен белмәй, видимо, күрүесе, һәм теге көлгән моменттарды просто теге зрительләрне куялар, теге разбавить кадр. Руслан Белый гына сыгыш яһамай бит инде. Разбавить кадрларды кирәк бит инде. Марсель агайды ла куялар, калганнарды ла куялар. Монда тупо не повезло инде улга, минеңсә. Салават Юлаев әлбиттә не бандит ул, ну, белмәйм, бандит ул теге үзенең өчен генә эшләгәнне. Допустим, Робин Гуд. Робин Гуд та беркем дә бандит дип әйтмәй иде. Ул байдардан нимәләр урланы, ярлыларга бирде, тик ул бар әкиятләрнең герое. Һәм бөтә шулай уны һанай бит инде. Безгә дә шулай Салават Юлаев та бар, бөтәһен дә әйтергә кирәк, менә ул безнең герой, милли героебыз, ул безнең өчен көрәште дип. Мәсәлән, Ленин да беркем дә бандит димәй дә инде, ул да инде үзенең, ну, революция эшләне, и бөтәһе лә уның герой, һәрбер каланлыкта уның һәйкәле тора. Шулай ук Салават Юлаев та үзенең халкы өчен көрәште. Нисек бында уны бандит дип әйтергә мин шуны аңламайм. Мына шулай. Мин килдем, Пародиялар төшерергә касан ой килде һиңа? Так. Ну мин қалай резкий переход булды едди теманын. Так, белмәйм, тәүдә миндә инде КВНда күп кенә йырларда яздым, мине абзыем өйрәткән.
рифмаларды табырга, ниндидер һүзләргә яхшы теге авыр рифмаларды былай гына кылым рифмаһы түгел, типа барам, калам, ашайым, барайым. Шундай рифмалар түгел, авыррак ниндидер рифмаларды табырга. Мен дә яйлап кына шуга кызыксына башланым шуга. Төрле йырларды КВНда үзең үзгәртәһең дә инде анда нисектер визиткала сыгыр кирәк матур итеп. Ниндидер взрывной йыр кирәк. Шуны үзгәртәһең. Монда рука-лицо тәүдә килеп сыкты бит миндә. Рука-лицо кызык йыр диген. Кыскаса юллар менән. Рука-лицо, рука-лицо бит инде. Панчтарды тимәк күп кенә тыгып була инде. Шуга идея килеп сыктыла тәүдә. Тәүдә текст яздым. Шуннан видео үзеннән килеп сыктыла иде. Шулай. Мокрый кроссала икмәктән көләһем дип олалардан эләкмәдем. Мин шулай уйлагайным. Миңа менә дусым да әйткәйне. Инде икмәктән көләм, хәзер видеода бер нимә әйтә башлалар, нимә эшләйһең. Анда шулайрак. Мин уйлаган күбрәк булыр дип, гаеп ниндидер. Һин икмәктән көләһең дип. Менә шул ук мин просто тупо өметләндем безнең халык ул әйтмәс дип, опять-таки оскорбляться итәргә тенденция дәвам итмәс дип уйланым да. Һәм дөрес эшләнем шикелле. Менә тәүдә шундый генә уйлар булды әлбәттә. Яңгырак кына кайдандыр комментарийлар килеп сыга башлады. Әле инде инәй миңа язды. О, икмәктән көләһең, да ты даже не заработал на этот хлеб ни разу по-любому. Как тебе не стыдно? Дип яза башлады. Мин просто аннан үтәдем дә, шулай рәхим. Ау, менә шул пародия һинең көткән өметтәреңдә акланым. Мокрый кроссын. Ай. Мәсәлән, һин төшердең, мин 10,000 просмотр йыям дип. Мәсәлән, шулай хыялларың. Анда ничә просмотр? 20,000-дән ашу. Ого, нифига себе, мин белмәдем. Наверное, мин дә инде уны үзем өчен эшләйм. Мин дә нисектер теге ниндидер максат булманы, белмәйм. Акланы. Миңа ул кайф килтерде, миңа акшаны, миңа акшай, кешеләргә акшай шикелле. Шуга акланы. Мин килдем, Минимал йырын нюсен сей менән бәйләргә булды. Чөнки башкортлар өчен охшаган тема. Сей эсергә яратабыз. Шуннан Алтынай Валитов шул турында йыр сыгарды бит. Минең югынты. Ну, шуның өчен генә башка ни. Сынаякка кой тәүдә килеп сыкты миндә. Һүзендә сәннәр бу, утырам ди. Сынаякка кой дигән, о, рифм үтәнем дә. Шуның килеп сыкты, сей турында йыр. Всё. Менә Алтынай Валитовты искә төшердең бит инде. Уның иҗаты турында нимә уйлайсың? Фикерең нисек охшаймы ул? Дөрес юлда эшләйме или? Юк, дөрес юлда эшләмим. Нимә охшамаһың? Тәтләп калдыңмы? Яңгырак кына интервью алгас. Юк, охшай әлбәттә. Нимәһе менән охшай? Ул нәйтмәй, не парится. Эшләнә, кайфует. Шулай. Оның йырлары хәзергесе, һин аңладың инде. Модалы. Заманса. Заманса. Өстәвенә бәйге килә оның йырларына. Тимәк, яхшы йырлар, теге типик башкорт һәм татар йырлары һәм түгел. Заманса индертә. Башкорт эстрадаһы турында нимә, нинди фикер йөртә? Бүтән артистларда караң да моны нинди анализ бирә? Ялкаулар. Минеңсә, хәтта белмәйм, менә мин гешне әйтергә яратам. Мин уны белән нимә кайдан уйлай башланым. Валит Илембәтов беренче шулай дип әйтте лә, мин ысынлап та дип уйлай башланым. Валит Илембәтов нимә ди? Ярсыларга рәхәт ди. Улар бер тапкыр йырды сыгаралар, шунда 3 минутлык. Һәм шуны 50 тапкыр гомеренә йырлайлар ди. Шул акса эшләйләр, рәхәтләнеп акса эшләйләр. Бәлки улар ул йырды язмагандыр да. Улар көйдө язмаган. Улар аранжировка эшләмәгән, йырды йырлайлар. Акса эшләйләр. Менә шуга уларга рәхәтрәк. Мин уйлай башланым, ысынлап та, без КВН-сылар, һин үзең беләсең, без сценарийды үзебез язабыз. Унда
200 ер точно була. Онда не бит инде. Хин 5 минут эсендә нисектер ориентироваться итәргә тиешен. Мөхәррир әйтте, быны алып ташла. Икенче шаяртуды тыгаһың, язаһың яңынан, куяһың. Шул бөтә эш бер ай буе бара. Хин шуны репетициялар күрәтәң, еще мөхәррирләргә охшамаган булалар, улар алып ташлайлар да, хин тагы утыраһың, төннәр буе йокламайһың да. Сыгыш эшләнең, все, ул материал актуаль түгел. Хин ул материалды бер кайда күрәтеп булмай, хин беркемгә лә кирәкмәй. Чөнки хин аны күрәттең, икенче тапкыр күрәтеп булмай. Все. Ул иске материал һәм уны менән хин акса эшләнеңме? Юк. Хин уны менән нисектер кешене аптыраттыңмы? Әйе, тик бер тапкыр. Икенче тапкыр шул шаяртуды әйтһәң, була. Наша. Шул башкорт эстрадасы ялкаулар ни өчен? Чөнки калган эстрадаларны караһаң, онда алар ысынлап та эшләйләр. Ай һайынмы, да 2 ай һайынмы йырлар сыга. Просто сингл булга. Я булмаһа, 1 ел эчендә бер альбом сыга. Хоть бер булһа, бер альбом. Бетә, кайда онда бер тапкыр, 3 хит барында или 2 хит. Какой хит? Просто йыр. Просто йыр бар, 200 йыр. Шуннан Башкортстан булып гастролировать иттеләр 2 ел буе. Анда Татарстанга күчерәләр, иши Татарстанга йөри башлайлар шул йырдар моны. Хин онда Юндов булып шуннан йөргән балалар бит инде. Мына шуны менән охшамайды. Безнең эстрадалар минеңсә, мин белгәндә, бәлки тагын бер, кемдер барды. РНТ иң күп эшләгән. Һәм так, Radical Action. Ул күп эшләй. Так. Ул вакытта Ямил Баймырдин күп эшләй башланы. Миңа оның йырлары бик охшамай, вкусовщина инде. Күп эшләй, тырыша. Һәм кем бар? Кемнәр бар тагы? Вот бер-ике тагы әйтә алаһың. Миңа һуңгаралар бәхетле төркем охшай. Улар тыңлайм. Ишеткәнең бармы? Ишеткән бар бердә генә. Шуга мин әйтәм, кемде мин беләм. И все. Башка бер кемде белмәйм, күп эшләгән кешене. РНТ, Radical Action һәм Ямил Баймырдин. Ничә бүреләр һәм аргымак. Аргымак, Бүреләр, аргымак, вот. Хәзер улар миңа һуңгы вакытта нык охшай башлаган. Улар нимәләр яңынан монда юлдар эзләй башлаганнар. Кем уларга текст язды? Марсель агай. КВНчик. Әйтәм дә. Бөтә юлдар КВНга пара. Зайнидин күп эшләй. Уның көйләре тоже миңа бик охшамай. Кешеләргә охшай. Күвеһенә, тем более. Шуга мин уларның хайлауларын шундый уважаю. Тимәк яхшы. Тырыша. Шуңа охшай. Күп эшләй. Тимәк ниндидер үрләргә барып җитәр дип уйлыйм. Ул уже барып җитте инде. Мин килдем. Дусларыңдан һорау. Менә бүген әйттек, икмәк турында һөйләшеп үттек бит инде. Һин үзең икмәк пешерә беләһеңме? Касан өйрәндең? Элеккән. Тимәк, клип төшергән вакытта һин белмәдең. Шуга 2 кеше үлде. Кемдер? Менә башта ялдым. Башта ялдавна үлде. Асан илдәр кеше үз илендә яшәргә тиешме? Ил башта. Ул баш эстрадалар. Конечно. Күп эшләмәйдер бәлки. Йыр сыгарган һәм хит просто. Шайтып идем. Хөрмәт була. Яратам мин ил башта ялды. Уның йырлары, Сольнигына бардым. Сольнигына юк бара алмадым. Онда ниндидер бер репетиция булды шикелле. Вот шул көндә без видеоны төшердек теге. Видео конкурс Гимедл. Шуга бара алмадым. Кстати, касан сыга ул Гимедлның йыры яки клибы бүтән безнең ятак көтә. Белмәйм, озакламай менә башкорт уже гадәттәгесә әйтә башлам. Лига кубкының видеога озакламай сыга. Шунда тәүдә сыгала, шуннан Instagramга һалам инде, шуннан YouTube'га айрым клипта һалам. Менә карагыз тәүдә сыгышты тулгынса дип. Чөнки онда без круто сыктык. Айрым клиптан куйга келмәй аны ничектер. Шуга.
Хәзер ысыл үлһәр кеше үз илендә яшәргә тиешме, әллә ситтә яшәп тә илеңдә һөйүп буламы? Һөйүп була. Ситтә яшәп. Мәсәлән, Лиана Хабибуллина. Ул да инде Американың, ул кайбердә миндә шундый уй килеп сыга, ул күстеме ул Америкага. Монда киләләр клип төшерә, киләләр клип төшерә. Шулай итеп һөергә була, шуннан тагы нисек. Мына Ради Хабиров та инде күсте тәүдә Мәскәүгә. Шуннан Башкортстанда онытманы, кире килде, президент булып бит инде. Шуннан кемнәр тагы нинди бездә яркий примерлар бар. Венгриядә мифология буламы? Радик Юлякшин, Радик Юлякшин, но белмәйм, ул да инде күсмәде. Ул так Казаньда бар, шул Башкортстан, шул Казань. Бер Бәлки Эрентова шулай булып китер. Так, моны инде хәрби кеше бит инде, һәм шул ук вакытта әйтәйек, артист дияк та Яңлыш бит. Яңлыш түгел. Менә улар да нисек уртаклаштырып була? Белмәйм, мин күбенсә студент. Ну, мин үзем дә, нисектер курсант булһам да, угатыла курсант кеме белмәйм, да бар, военный центр. Шунда мин курсант, военнослужащий, будущий офицер, лейтенант. Ката. Белек. Нашла. Йөрмәй азмы. Но, не. Нисек та, мин обычный студент. Ялай студент. Кайбер да шунда бер көн буе военныйда йөрим. Шулай. Бер нисек та камаса алмый. Кызлар турында хөт кулгаткайны, һинең бер таныш кызыкай хорорга кушкайны. Кызың бар? Бар. Улак görüyor. На, 11 ай. Касан келеш ал? Так. Касан келеш алам. Касан өйем келіп сыға. Касан машина келіп сыға. Касан бала келіп сыға. Касан бала келіп сығырға тұра. Ярашырдан білмеймін, нисек келіп сыға. Хейді башлағам, мына, ұшы менің қыдықай. Ұшы қыдықай мұнан мен өзімдің тұрмышымды құрырға әдір деп ойлай башлағам, шында келеш алам. Машинам келіп сыққа сенің, һинең уже машинам бар битінде бит. Әйе. Шуға ақсаны өзің егің деп ишеткәйнең. Әйе. Нисек келіп сықты? Һин өзеңде студент деп атаның һәм шул вакытта машина алаһың. Ул нисек? Өзім генә иманым, әлбиттә миңа ярдәм иттеләр. Күрәгесә кем обратил внимание, мин монда колагымды тырнаным, типа мин алдайым, әйе дигәндә. Язык тела. Эрентта менән дуст булганга шатһыңмы? Эрентта менән дуст булуга кемдер шат штель. Ну, Эрентта менән дуст булырга ысынында һәрбер кеше шаттыр. Чөнки ул изге кеше ниндидер. Ул әйтә, ул бер касанда алдамаган һәм как будто белмәйм, миңа шундый тәэсират алынды микән. Ул һөйләгәндә гел ысын күңелдән әйтә, уга ышанаһың. Ул мәсәлән теге Нөктәрү менән без менә Лига Кубковта катнаштык бит инде, тагы ла икенче урын алдык бит инде менә фестивальдә. Һәм ул миңа беләлме нимәтене? Бәлки һеҙгә нисектер попсовыйрак сыгыш яһаргалыр ди. Чөнки һеҙнең юморыгыҙ нисектер менә аудиторияның ниндидер контингентына гына эшләй. Кайбер шаярту буларга, бөтә аудиторияга, кайберәүләргә ул фу, һин нимә әйткән һәм шулайрак кемгәлер, о, дини шаярту, булай шаяртырга ярамай. Ну мин үзем дә шуннан ул әйтеп әйтмәне. Мин уже үзем дополнительно башладым. Һин үзең белән дә инде дин турында шаяртырга, ул ошолай гына по лезвию үткән һәм. Бездә анда кайбер шаяртулар шундый булды. Зөһрә Буракаевага охшамаган, шуның өчен без өстәвенә финалда еңелгән идек. Анда ниндидер рус үҙенә охшаганрак һүҙ кулланган, сонда бөтәһенә лә охшатырлык шаяртырга нык авыр. Миңа улай охшамай. Миңа үземсә шаяртырга килә һәм күрүгезсә күп кенә кешеләргә охшай һәм мин шулай ышанам. Просто не везет дип уйлаһам. Ну, мин хәзер ул стадионнан үттем. Касан мотлак рәвештә еңер кирәк, анда всё по-любому еңер кирәк дип. Без анда мәсәлән Сибайда, анда менә Ради Хабиров дип, үткәрергә
булган, ничек онда килергә тиеш шул уенга, әйбәт, Сибайдагы. Онда без еңүгә ышанманык та. Без онда все, что могло пойти не так, без дөрес эшләмәнек шуны. Барыгы ла кемдер шаяртуды дөрес урында әйтмәне, кайдалыр көйе, икенче урында тыгылды, звукач тупану, ә без еңдек та куйдык. Шул моменттарда бәлки еңермен дип уйлыйм. Ну, миңа хәзер ул иң мөһиме түгел. Иң мөһиме мин аңланым. Кемдер онда чемпион булды, уларды беркем дә исләмәй. Ә бездә исләйдәр, ну, хотя бы хәзер булгалар. И өстәвенә балалар да кызык ул. Мин дә инде юниор лигалар мөхәррир. Анда киләһең бер инде авылгамы, или бездә инде Мәсәгудка барабыз, анда Сибайга барабыз, фестиваль үткәрәбез юниор лиганы. Онда киләһең дә балалар ошолай дип әйтәләр, сөнки улар да инде безнең видеоларны карап үсәләр, улар да так, беренче ой үсеп барган КВНчиктың безгә бирделәр визитканы язарга, я булмаса анда музыкальный номер, нимә эшләргә? Әйдә YouTube'тан карайык инде. YouTube'тан карайлар бит инде, ниндидер мисалларын да карай башлайлар, кемдә нинди сыгыштар. Улар безне күрәләр бит инде, бездән, ну, өйрәнәләр дип тә уйлыйм. Вот. Тип өметләнәм әлбәттә алар бездән өйрәнә дип, ә без высший лигалардан өйрәнәбез инде. Шулай. Берәй Хасан үз гомереңдә берәй рус лигаһынанмы яки икенче лиганан шаярта урлаганың булдымы? Юк, исләмәйм андый моменттар. Беләмме нимә? Урлаган юк, мин вообще шуга каршы. Үзем мөхәррир бит инде, ярамай алай торга. Мин ниндидер дорабатывал шаяртуларда. Типа, онда ниндидер ходовка охшай. Мин шуларды үземсә эшләнем. Ну, ул совсем плагиат һымак күренмәй. Ул плагиат түгел, по сути. Белмәйм, ничек әйтергә. Ну, мисал килтерә алмыйм. Так. Союз командаһында, мәсәлән, атайдар әсәләре сыкты, что ли? Ни булып сыгыш яһаны, короче, уларның Союзда то ли полуфинал, то ли финалда, музыкальный номерда. Ә без финалда, менә онда безнең атайдар сыкты. Безнең атайдар сыкты. Ул бергасында Башкортстан КВН лигасында булганы юк инде. Мин шуның белән горурланам. Бергасында булманы, тик уны без икенчеләй, күпкә икенчеләй эшләнек. Онда Союзда вообще көлкүле булманы. Әллә нимә что там пробубнили магатайлар, әллә нимә эшләне. Юлар атай булып торып калдылар. Ә бездә атайдар играли как будто ул без 50 елдан. И типа ул без шаяртабыз бер-беребездән. Шулайрак булды. Менә шундый, допустим, был плагиат ханала микән. Вот мин уны әйтә алмыйм. Вот шундый моменттар бар. Моменттар түгел, моменттар инде. Вот берәү генә, наверное. Шул уенда Дин турында шаярту булды финалда. Һәм шуга һиңа эләкмәдем. Юк. Анда ну кызык булды, бөтәһен әле охшаны. Мин уйлаганым, тагыла ниндидер недовольныйлар булыр дип. Тик бөтәһен әле охшаны. Онда актуаль тема булды грибыларга пародия эшләргә. Шул пародияны и как раз таки нимәкәй кулландык бит инде. Кем белмәй, видеола карагыз, анда финал нөктәрү 4-нче, 5-нче мизгел. Мощь булды анда. Бөтен әле охшаны. Разорвало это точно. Безнең ул визитка иң көчле шикелле. Вот минем гомеремдә, исемдә булган иң көчле визит. Атайдар менә. Менә Сибайда сыгыш яһанык бит инде. Халык охшанымы зал һиңа? Зал, үзе зал? Юк, тимәк, теге тамашасылар, һинең шаяртуларың. Арена бу, арена үтте бит анда. Ничек аталды? Ирәндек, Ирәндек Боз һарай. Боз һарайында да. Боз һарайда уже икенче тапкыр сыгыш яһаным. Юк, өченче тапкыр бала сакта хәерләр алдында. Шуннан унан да яшьтәр һарайында һәм Боз һарайында өч тапкыр. Шунда беһел бейгә бит инде һәр вакыт сыккас. Һәм Айнур беймәне, нимә булды шунда? Әһин белмәйм, беләһеңме? Юк, ишетмәдем. Айнур репетициялар менә безнең ошо аяктар менән бейү бар бит инде. Ул анда менискын повредил. Безнең шуннан гына белдек. Анда без әле ондай бей башладык та, монда не бит инде? Безнең редактура, монда Шайхуддинов Тимур рус лигаларының җитәкчесе утыра бит инде. Кара безнең просмотр бар. Ул чут не акыра башлаганда китте сетка. Без ондай белмәйм, дальше уйнайбыз бит инде. Уның рольларын үзебезгә алдык та туктамаенча просто артаган уйнайбыз. Шон яра уйнап беттек, орай нимә булды белмәйм, ничектер сенстел агойды ди. Шон ниндидер мәҗмуан нитеп алдык, хөртеп алдык, ага аягын. Шуннан
тағылай шул прогон болғанда микрофонка деп аталып микрофоннарына. Шунда тағы ақыра башлады бит инде. Ярар, беймейһең тыйныкта. Шунан нисектер оны решили обыграть, типа біз бейд да, ол онда ошай тора-туралы. Афарин. Тыйнылар кетті и все. Шуға, нисектер обыграть пришлось инде. Шудыңысы? Так, хәзер Еңдік бит барыр. Yes! Афарин. Берділер. Yok, бірде түгіл, кстати, біз. Көп кіна еңдік. Біркімді әлі ихтінде қалмай, біздің еңгеуді. Шуны қылдық. Бітен әлі уже екінші орында күліп алғы елі, типа, екінші орын болмаға, бірінші орын болға. Ну ладно, типа, на следующий раз енді. Бір әнсік шаяқтырмын, типа, ойлайда шыққан. Хәзер кызлар турында һорау. 21 болады кызлар нисек булырга тиеш? Һинеңсә. Ого. Бұл кең сұрау, нисектер ол. Мен өзімдің призманан айтам бит енді юмор аңлаған қызықай, мотор болған қызықай. 19-сы болады тала мотор болырға тиеш енді. Шан үпкәләмәгән қызықай, аңлай тұрған. Шунан Мин үземді, мин мәсәлән әзрәк рассеянный осында. Миңа әсеш айтып әйтергә ярата. Шул сакта миңа әдегенә ярдәм итә торган кызыкай. Миңа түгел, вообще шул ир егетләргә ярдәм итә торган кызыкай, терәк булып торган кеше булырга тиеш. Шунан нимә тагы? Зирәк, акыллы булырга тиеш. Сөнки инде багана менән һөйләшмәйһең инде. Просто багана ниндидер ике туп менән түгел дә инде. Сын нисектер тиге мейендә нимәдер булырга тиеш. Шуга аның теле алырга тиеш, ниндидер фикер йөртергә тиеш. Нимәлер турында һөйләшергә кирәк дигән кызгай менән. Менә шулай. Һине бер касан БСТ-га эшкә сакыргандар булдым. Әйе. Нинди тапшыруга? Так. Тәүдә нигә? Әлләсегә. Әйе. Әлләсегә сакырдылар, шуннан мин озакланым да явап менән, типа булам тыйным да. Шуннан миңа нисектер булам тыйным, тик мин ул көндә теге нисек әйтә, кастингка, теге просмотрга килә алмадым да. Шуга мине алмадылар инде. Шуннан тагы бер программага сакырдылар. Нисек аталар? Мин белмәйм нисек атала, Халукайдар торганда нимәләр инде. Алпарга Халукайдар анда утыра, мин аларга нимәләр эшләйм, белмәйм. Ой. Насаррак булды шикелле. Микрофон булды бул. Так, хәзер инде бик авыр һорау Башкортстанда киләсәге һәм сәясәт турында. Һуңгы арада шыхандар темаһы бик осло. Һин ашы турында нимә уйлайсың? Бик осло. Шундай Прям шыхандар гамалы. Нимә уйлайм, Торатауды калдырыр кирәк. Ул, сын һорау, ярты сәгатькә киләрлек. Бөтә Россиядә шул проблема бар. Без төрле менә үзебезнең табигатьтәге ресурсларны нисектер насаррак кулланабыз. Булар бездә бар, без уларны кулланмай. Рекреационный ресурс дип аталам. Туризм, шул бездә нисек әйтергә? Нинди урындар популяр? Кеше бер урыслар, россияндар, бер нимәлә эшләмәгән урындар. Типа Шүлгән таш. Ул булай да бар, табигать эшләгән ул. Табигать эшләгән. Онда Франциялар нимә? Диснейленд кеше эшләгән. Россиядә нимә? Төрле Гадел Ша, шарлавыктары, нимә? Оны кеше эшләмәгән ди. Оны табигать эшләгән. Икенче илләрдә нимә? Пизанская башня, Колизей кеше эшләгән. Бездә шул матурлыктарда булай да табигать эшләгән, тегеләрдә андый нимәләр юк. Бездә бар. Без шуныһын да куллана алмыйбыз. Безгә уже просто ашлайм. Фантик кына өстәргә калды и все. Шуны эшләй алмыйбыз. Мин бу нимәләрдә специалист түгел, һөйләйм как умный, минең фикер шундый. Шулай ук Шихан таулары менән дә. Без аны лишь бы ошулай
нисек әйтергә инде, кыркыслап сыгаргала, хатырга онда ниме эшләп теге сода итеп йөрер. Минеңсә, онда туризм спокойно развивать була. Горнолыжкалар, монда әр генә Урал тауларында бар горнолыжкалар. Уныһын да ММК занимает дип инде. ММК эшләп куйды. Башкортстан түгел, ММК. Бездә ондай мөмкинчелектәр бар, безнең нисектер бернисек тә кулланмый. Шулай кулланыр кирәк. Горнолыжкалар эшләргә, шуннан нисек тауда күп ниме эшләп була инде. Онда фотография, онда туристларды шунда тап алып килергә була. Аны стаканда подтверждает да. Шул. Ярый, аңлашылды һинең фикерең җиһандар турында. Хәзер иң Пивоның нәйләренә, этикеткаларына куеп була иде. лимонад кайһында. Ну, лимонад, нормально. Так. Иң текә үз башкорт вайнер һинең фикереңсә. Бездә үз вайнер тый бармы? Ниме анда? Баштык вайн, Марсель, Фидан. Легендар вайнкорт. Вайнкортты мин вообще бер дә вайнды карамыйм. Фидандакын карамыйм, Марсельдакын карамыйм. Марсельдакын карайм. Мин ушулай дип ултырып турып карамыйм. Баштык вайнга мин ингәнем, инәм кайһы бердә теге популярный килеп сыга бит. Популярный ниндидер килеп сыга, карайм. Ой, нифига себе, эшләргә өйрәнделәр. Ысынлап та яхшы булды дим дә, и все. Миңа вайн охшамый. Просто миңа жанр охшамый вайн. Мәсәлән, нисек әйтергә? Нимәдән башланды? Вайндар килеп сыкты 6 секундта үзе. Улар көлкеле булды. Мин аларга карай торган. Улар динамичный булды. Шуннан 15 секунд. Инстаграм кыса торган, ул сакта видео. 15 секунд. Голоса ускорены. О, салам, така. Шундай вайндар килеп сыкты. И мин шул сактан уже карамай башладым. Ой, опять шул тавыш менән тимдә карамайм, просто противно. Даже карарга, һез думаете то, что типа, онда смешные были. Көлкеле булдылар ул сакта. Чөнки кысыр кирәк тә инде 15 секундта хәер кирәк. Тимәк, тавыш күтәрелә алай. И көлкеле булды. Ашнан 1 минут булганда уже 1 минут хәя бит инде Инстаграмга. Ничә бул тавышты тагы эшләйләр. Типа көлкелерәк була микән дип. Микән шуга мин уже шундый тавыш булса, уже ошай проматым. И шул сактан бирле мин вайндарды особо карамайм инде. Даже, мына танышларды Марсельды мин гел карайм инде. Фиданды онда лентала күрһәм карайм. Хотя юк, ниме мин кимди мин алдым. Бүтәнде караганмындыр инде. Нисектер бар, эләгә бит. Районнар турында бүтәнде ул вайн микән. Ниме дип таналай икән. Мин һәр вайн ул понятие растяжимый сектор. Вот. Шуга топ өсәү шулар. Фидан, Марсель һәм Баштут вайндар инде. Һәдәкен мин кайердә генә күрәм. Мин һәдәкен особо күрмәйм, кстати. Ярый. Мин килдем, Күптәр әйтәләр, әтәй батылда ул Versus-тың копия. Именно шул проект турында нимә уйлыйһың? Вәтәй батыл. Афарин, миңа охшай. Миңа любой хәрәкәт ниндидер охшай. Бер урында ултырмага кеше охшай. Нимәдер эшләргә тырышһа, афарин. Уже мин бер нимә лә әйтә алмыйм. Кеше тырыша, миңа уга тик ярдәм иткән генә килә. Кайһы бердә ниндидер проектларда катнашкы килмәй, чөнки мин ул нимәләрдән не шарит. Мин да тик тамасалай гына алам. Лишний реквизит ниндидер булып. Вәтәй батлы Versus-тан копия түгел точно, чөнки Versus ул Американ батлларының копиясы. Вәтәй ул батл, менә ату бөтә вайнерлар бер-беренең копиялары. Вот шулай әйтергә була, и все. Копия дип әйтеп булмый. Миңа охшай, нимәһе менән охшай, ниһаять башкорт рэперлары уянды шикелле. Яйлап уята башладым да инде. Менә шуның менән охшай. Шунда һин карап сыктың бит инде батылдарды һәм Ибраһим үзең өчен хәли аламы кайны? Менә был текә репертуар әйтә алаһың Ибраһим. Сер. Бунда бердән-бер сер булды. Ысын рэп батл сер күрәтте. Башка кем тагы күрәтте? Бер кемне дә күрмәдем башка. Нурибас миңа нимәһе менән охшаны, ул үзенең панчлары юк, харизмаһы бар. Так, и все, башка белмәйм. Карабайды мин карамадым. Онда Кимәл яхшы. Кимел? Кимәл. Кимәл.
Эй. Деген сораларсың. Так, Арабгада. Хуңғы иң авыр бұл дөньялағы һорау. Ни өчен башкорт яшьтәре Азамат Нүктәруның пародияларын карарга тиеш? Ниндәй посыл буларда, ниндәй яшерен мәгънә? Нишап карарга тиеш, көлүп алырга. Ниндидер яшерен мәгънә юк унда, бер ниндәй дә күбеһенсә. Мин күп кенә пародиялар, едди ниндидер темаларга тиергә тиеш ине. Мортаза Рахимов турында булырга тиеш ине берәүгә. Тик мен аны сыгарманым, чөнки ничек нима булды әле ул ул бигрәк едди булды. Мин уйланым, кешегә ул кирәкмәй, лишь бы кешегә көлеп алырга гына иде. Вот. И сыгарманым. Шуга бөтә видеоларымдың да мәгънәһе шул көлергә. Минең белмәйм, һуңгы һорау ул булырга тиеш микән? Минеңсә пародиялар ул минең ниндидер иң төп эш түгел. КВН ныграк ниндидер миңа мәгънә йөрәтә. Нишап башкорт КВН-на кеше йөрөһен дип дигән һорау булһа миңа нык охшар ине нимәһе менән, чөнки кеше әдрәк нейрәк шикелле бездә. Аңлап җитенкерәмәй микән? Шул, мәсәлән, мин яшь кына шул һүзләрне әйтәм. Моны Вадим Куршевайлы. Ул, мәсәлән, тоже моны төрле концертларга йөрә, йырсылардан. Онда бер үк йырларда ялайлар бит инде. Саклашын, шул һүзләрне әйтәм. Бер үк йырларда 15-20 тапкыр тыңлайлар. Тәүдә наушникта, шуннан телефонда, шуннан шул дискотекала, шуннан шул кешенең концертына барып, шуның менән бергә тыңлайлар. Шуннан еще берничә тапкыр шул кешегә йөриләр концертына. КВН-сылар, ул бит бер моны студенттар шул кешеләр, һеҙҙең һымаҡ улар сәхнәлә нимәләр эшләргә тырыша, анда кешене көлдөрөргә тырыша. Башҡорт КВН-сылары былай да, ике ҡулды һанарлыҡ бит инде. Ысын КВН-сылар авторҙарында. Нимәле уйлап сығара торған. Яра, башҡорт КВН-да яҡынса, минеңсә хәҙерге. Башҡорт КВН-да 15 автор. Где-то 15 автор. Калганнары күбрәк актерлар, я булмаһа, добивальщики, ничек әйтергә. Анда актерка яхшы, добивает яхшы, йырдар матур итеп язалар, звукачтар, шулайрак инде. Һәм улар бөтәһе лә үзләренең һәләттәрен сәхнәлә күрһәтәләр, шул ук моментта көләләр бит инде. В лучшем случае военкор сыгыш яһамаһа. Вот. Или Филпром сыгыш яһаһа. Көләләр. Моны шуга, был ирония түгел, Филпром вообще яхшы команда, мин яхшы. Вот шуга кешеләр лучше КВН-га йөрәгез. КВН-дар һирәк үтә. Мощно еббәрәләр генә актуаль темаларга. Дип, уйлайм инде мин хәзер. Шулай. 20 май якташтарҙың кубогы үтә бит инде һәм безнең мин килдем проектташа камерага карап яшьтәрҙе саҡыра КВН-га. Саҡырһаң йөрөй бит дигән кешеләр бар. Слышно? Ысын әйтәм. Мин алдымайым бер пасанды. Эфир вакытында алдарга тура килә былай. 20 май. Обычно елдашта. Шулай Венер 20 май. Һеҙҙе сағыу әллә нимәләр көтә дип саҡыралар да инде. Телефон көтә. Световар секретариат. Лицензированный. 20 май. Күңел асҡы килһә, Нүктәру командаһының икенсе урын алған күргегеҙ килһә, килмәгеҙ. Яра, шаяртам, әлбиттә килегеҙ. Нүктәру беренсе урын ғына аласаҡ. Миңә ул иң мөһиме түгел. Мин оноттом ул һүҙҙәремде. Миңә ул мөһиме түгел, һеҙҙе көлдөрткө килә. Шуға килегеҙ 20 май сәғәт, скорее всего, 7-лә Йәштәр һарайында. Йәштәр һарайында. Тағын һарайында. Азамат, мин килдем проекттың тамашасаларына ниндәй теләктәрең бар? Теләктәр ниндәй? Күбрәк нимәләр эшләргә тырышығыҙ. Бер урында ултырмағыҙ. Башҡорттар ғына түгел, кем ҡарай. Бер урында ултырмағыҙ, нимәләр эшләргә тырышығыҙ. Гел теге эшкә генә йөрөп кире ҡайтып, шундай сервей будни булмаһын, уҡыуға йөрөм, шунда
мейгезде эшләтегез. Мин тырышам инде эшләтергә кайгы бердә. Менә шулай рәхәтләнеп кенә видеоларда карап утырмагыз, үзегез дә нимәләр эшләгез, чөнки кассандыр бәлки һезгә лә нияз вдуй килердер. Һәм Ярай. Һиңа гафу ителә. Нимә, кемдер уже әйткәне бар һиңа охшамадымы? Ярар, Юрий Абдуллин атып. Ой, Абдуллин тием. Абдуллин будет дуть. Вот шулай мата. Я, шулай мата. Менә шул һәм башкортса һөйләшегез. Шулай итеп, Азамат, рәхмәт вакытыңды бүлгән өчен. Уңышлар һиңа, Энгел икенче урын алырга ятлан. Рәхмәт. Мин килдем,